Минем исемем Сюрур Али кызы Тимушева. Хәзерге вакытта Әстерхан өлкәсенең Паньга авылында гомумбелем бирү мәктәбендә татар теле укытамын. Беренче һәм икенче сыйныф балаларына һәм дә бишенче сыйныф балаларына. Безнең директорыбыз Елена Евгеньевна Усманова тырышлыгы белән безнең мәктәптә татар теле предметны кертелде һәм дә атнага бер сәгать алып барыла һәм өстәмә дәресләр дә алып барыла. Атнага 2 сәгать. Балалар теләп, рәхәтләнеп йөриләр дәрескә һәм дә төрле конкурсларга, Казанга, Илһамият, Тукайга мәхәббәт илә, татар сүзе һәм башка күп конкурсларда катнашабыз. Әстерхан җирлегендә дә үткәрелә торган конкурсларда да катнашабыз. Үзем чыгышым буенча Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы Иске Зеленай авылыннан. Тольятти медицина училищесын бетереп, авылга кайтып, шифаханә мөдире булып эшләдем. Әстерханга тормышка чыккач инде, Әстерханда 35 ел шәфкать туташы булып эшләп, аннан соң 2000дә лаеклы ялга чыккач инде Әстерхан дәүләт университетына филология һәм журналистика факультетының татар теле бүлегенә укырга кердем. Ул анарга инде керүнең этәргече шул инде бездә Әстерхан җирендә Газиза Самитованың туганнары бар иде. Алар Казаннан алып килделәр Шамил Самитовның абыйсы, үзеннән абыйсы була ул. Сайланма әсәрләр дигән Газиза Самитованың кул язмаларыннан алынган шигырьләрен китап басма иттереп чыгаралар. Һәм дә аның инде тормышын, иҗатын тикшерү буенча бездә инде шундый эшләр алып бара. Ул апа инде шактый гына яшьтә иде, шуңа күрә ул миңа васыять итеп калдырды. Сирур, сиңа инде шуны шул эшне алып барырга дип. Шуннан инде мин Әстерхан дәүләт университетына укырга кереп, белем алгач, магистратурага кердем. Магистратурада инде шул Газиза Самитованың иҗатына багышлы бәйләп инде тема алып, особенности и трудности перевода с татарского на русский язык, на примеры творческого наследия Газизы Самитовой. Шуннан инде Санкт-Петербург, Россия Академия фәннәре институтына барып, аның кул язмасын электронный версия ясап, Әстерхан Газиза Самитованың кул язмасын инде шул Әстерхан краевед музеена инде кайтарып бирде. Һәм дә аның инде шул иҗатын, шигырьләрен башка халыкка да күрсәтү өчен аны тәрҗемә итеп Әстерхан өлкәсе региональное отделение Союза писателей России, бездә шундый оешма бар, аның рәисе Юрий Николаевич Щербаков, шул аның җитәкчелегендә алар минем проектта да катнаштылар, булыштылар тәрҗемә итәргә. Шуннан инде үзгә шагыйрьләр, үзгә язучылар да инде игътибар биреп, аның инде иҗатына битараф булмыйча кызыксыну күрсәттеләр һәм шул аның шигырьләрен рус, казах теленә, нагай теленә тәрҗемә итә башладылар. Бездә инде мин әйтер идем, аның тормышына, аның иҗатына бик күп игътибар бирелә. Безнең шул язучылар оешмасында. Әстерхан ул бик үзенчәлекле халык, Әстерхан татарлары. Һәм дә бик күп бездә язучылар да бар дип әйтим. Иң беренче инде менә Ахияр абый Измайлов, ул Газиза Самитованың бер туган абыйсының улы була. Аның Газиза турында язган шигырьләре дә бар. Это шигырьләре. Вот Газиза дигән менә шигыре бар. Газиза тәтәсе турында яза. Менә аның портреты да. Муса Җәлил, ул бик шундый үзешчән язучы иде Ахияр абый. Ул инде мәрхүм да, бик олы абый иде. Аның менә шигыре. Аннан соң Зөлхәбирә Илбирдиева Урусова, ул Киленче авылында мәктәптә укытучы булып эшли, тоже проза һәм шигырьләр яза. Бездә шундый, ничек әйтергә, энҗе бөртекләре инде. Күбрәк язучылар килгән халык. Аннан инде Әстерхан, да, да, Әстерхан татарлары да инде. Вот Сөембикә Дасаева, аның портреты Галиәсгар Камал театрының фойесында эленеп тора. Ул шундый үзенчәлекле шагыйрә иде. Бик тарихи әйберләр яза, Газиза Самитова турында да яза, авылдашлары турында яза, сугыш турында яза, Әстерхан җирлегенең байлыгы, Идел, табигать, Әстерхан җирлегенең байлыгы турында бик матур шигырьләр яза, авылдашлары турында яза. Һәм аның әтисе дә бик шундый таныклы кеше була. Аларга Һади Такташ килгәч, хәтта аларга килә һәм аларда бер ай торып китә. Шуңа. Һәрбер авылда үзенә карата диалекты бар, үзенчәлеге бар. Авылларда күп татар име шундый компакт татар авыллары. Тулукановка, Биштүбә, Киленчи, Сүләнкә, Каньга, аннан күп шундый Кызан, Башмаковка дип әйтелә инде. Анда Башмаковка ул җирлектән инде әйтәләр, җирлектә аяк киемнәре юли бул, тегә булганнар инде, аяк киемнәре тегә булган. Аннан соң Шамил Сираҗетдинов, алар ни, булгыры, алар андый бәйле урыннар күп, тарихи урыннар да күп. Әстерхан шәһәренең урамнарында вот Кремль янында шундый бик матур урын бар. Парк. Парк Победы. Аркадия. Анда шунда җыелалар татар халкы. Анда җыелалар. Да. Аннан татар урамнары Плещеева кебек урамнар. Да, урамнар. Татарская Слобода урамнар буенча анда шул төштә анда 3-4 мәчет шул җирлектә. Татарская Слобода. Вот хәзер татар оешмалары шул татар слободаларының чиклек ничек граница чикләрен күрсәтеп, аны торгызу нияте белән шулай хыялланып торабыз инде.